Гыйлемнең шиксезлеге, табигатьнең кеше аңлап бетерә алмаслык төзек матурлыгы, җәмгыятьнең үзгә төрле кануннарга буйсынып яшәве, мең еллыкларны хәтерләгән тарих һәм мәдәният соклануга һәм танып белүгә лаек. Татар телендә белем алу һәм фәнне өйрәнү өчен мөмкинлек тудыру максатыннан 2014 елда Гыйлем проекты эшли башлады. Гыйлем татар телендә уникаль фәнни контент булдыра. Булмаганны тәрҗемә итә. Галимнәр белән укучыларның араларын якынайта. Проектның фәнни популяр сайты һәм социаль челтәрләрдәге төркемнәре эшли. Инде 2 ел дәвамында Гыйлем филология һәм мәдәният-ара багланышлар институты белән хезмәттәшлек итә. Монда берләшмәнең штабы урнашкан, күпчелек чаралар да шушында үтә. Бүгенгесе көндә Гыйлем интернет киңлектә генә яшәми. Кварталга бер журнал бастырыла, матбугат чараларында кызыклы фән рубриклары чыга, ел дәвамында хәлбуки лектория эшли. Гыйлемнең махсус юнәлеше Harry Potter турында романнар сериясын татарчага тәрҗемә итү белән шөгыльләнә. Безнең команда иң яхшы студентлар проекты юнәлешендә ел студенты 2016 премиясе лауреаты булды. Гыйлем энтузиастлар һәм фән белән белемгә гашык хыялилар проекты. Без Гыйлем, без акыллы буын тәрбиялибез.